Инде моңынча әйткәнемчә 1453-тә Византия империясының башкаласы Константинопольне төрекләр яулый. Яучы төрекләр башында Мәхмәт исемле солтан торган. Шәһәрне яулаганнан соң аны башта Константиния дип йөрткәннәр, соңрак Истанбулга үзгәрткәннәр. Солтанның үзенә Фатих, ягъни яучы дигән исем такканнар. Шуның белән канатланып, ул бер чиркәүне җир белән тигезләп, аның орнына мәчет төзеттерергә уйлаган. Исеме билгеле Фатих булган. Фатих мәчете төрекләр тарафыннан яуланган шәһәрдә төзелгән иң беренче һәм төп мәчет. Ул Византия империясының җиңелүе һәм дә Госман империясының үсеш алып китү символы булып тора. Төзүен 1462-дә башлап 7 ел маташканнар. Бер кызып киткәч, мәчеттән тыш аның янында шактый гына башка нәрсәләр дә ясап ташлаганнар. Мисалга 8 мәдрәсә, караван-сарай, базар, хамам, ашханә, китапханә, шифаханә, кунакханә һәм бүтән башка 1000 төрле ханә. Шулай итеп, бу үзенә күрә бер мәдәни үзәктә булып торган. Бу комплексны бар итүне Атик Синан атлы архитекторга йөкләгәннәр. Имеш-мимешләргә ышансаң, падишаһ Сафидан да зиннәтлерәк мәчет төзергә кушкан. План буенча ул анардан да зуррак һәм матуррак булырга тиеш булган. Ләкин планнары көлке бөгешкан. Сафины барыбер уздыра алмаганнар. Мәхмәт абзагызга бу ошамаган. Ул Синанны чакыртып шикаятен җиткергән. Монда җир еш тетри, ишелеп төшүен теләмәдем дигәч, Синан бабаңның кулын чапканнар. Гүмбәзе исән калгач, әле үзе бер бәхеттер. Фатих мәчете 3 тапкыр ныклы җир тетрәү кичерә. 1509-да, 1557-дә һәм дә 1754-тә. Өчесендә дә ярыйсы гына җимерелә, ләкин кирдән торгызыла. Ә менә 1766 елның маенда инде ярамыйсы гына ишелеп төшә. Халыкның иске мәчетне торгызыр әмәле калмый. Юк белән маташканчы яңаны төзигә диләр. Фатих мәчетенең хәзерге кыяфәте 1771 елда бар ителә. Бу эш ул чордагы Солтан Мустафа 3-нең башына төшә. Ишелгән мәчетне янәдән бар итәләр, ләкин архитектур планы инде үзгә була. Интерьер эшләрен мимар Мәхмәт Таһирга тапшыралар. Баш катырганчы дипме, минем дә кулъя башка җирем ышканчы дипме, ул Синан стилен кабатлый. Ләкин шулай да элеккеге мәчет белән охшашлыклар бик аз килеп чыга. Шуңа карамастан башы муенында, кулы үз урынында кала. Беренче вариантта мәчетнең төп гөмбәзе бер була. Диаметры 26 метрга җитә. Ул гөмбәзне тагын бер ярым гөмбәз терәтеп торган булган. Яңа мәчеттә исә төп гөмбәз шул ук зурлыкта, ләкин аны өстәмә терәтүче вак гөмбәзләр саны инде 4. Алар исә гаять калын мәрмәр колонналарда утыралар. Эшке ишек алды, манараларның аскы өлешләре һәм михраб элекке мәчеттән калган, ләкин шуннан ары берни дә юк. Калган барысы да яңадан торгызыла. Мәчетнең кайбер җирләрендә София соборы стиле дә сизелә. Эшке диварлары ак плита белән эшләнгән һәм атаман бароккосы стиле каллиграфиясы төшерелгән.